Сәлем, интервью бересіңме? Söyle пожалуйста, фикрің. Сенің фикірлерің тирән, тирән нетсәң, қазысаң, су табасың тәмле су. Бәлки сен тәмле сүзләріңнән башка акыллы фикерләр. Менә шушы съезд хакында, татар халкының тормышы турында син кыскача матурга әйтәләр, сәләтең бар. Ярсыга сөйлим иште. Ну, кыска сөйлә, пришел, увидел, победил дигән, шушы шикелле син дә Имамов тарихта калсын. Сөйлә инде. 2 минут сиңа бар, 3 минут бар теләсәң. Татарлар менә бөтен дөньядан җыелды, бөтен дөньядан дип әйтәрмен, чөнки күбейләрдән килмәделәр. Ләкин теге күңелдә өмет бар, бәлки татарда да татарлык һәм теге 90-нчы еллардагы хис әз булса да уяныр дигән. Ләкин бик шикләнәм, чөнки безнең Татарстанда милли хисне үтереп бетерделәр. Бездә милли хис юк. Шуңа күрә мин Башкортстанга карыйм да көнләшәм, менә күпме йөреп кайттык. 30-дан 40-ка якын районнарын күреп. Анда бөтенесе 54 район. Шуның менә 40-нан артыгында булдык һәм һәр вакыт көнләшеп кайтам башкортларда башкорт хисе булганга. Бездә татар хисе юк. Битте, үтерделәр аны. Хакимият үтереп бетерде, аларга милләт кирәкми. Менә шуңа миңа бик кызганыч, мин татарның уянганын көтәм. Кайчан татар уяныр, кайчан үзенең дәүләтчелеге турында сөйли башлар, кайчан туган телен кимсетелгән, типкәләнгән тел түгел, ә чын тел иттереп. Менә шулар турында хыялланам. Ләкин минем гомердә аны күреп булырмы, юкмы? Бик шикле. Өметсез бер шайтан гына ди. Сага өметсез шайтан, ләкин бит. Алай сәнәрсә өметсез шайтан гына Ивахит Имамов да. Бушка хыяллар яши торган. Ну, шунда да теге татарда мәкаль, нәрсә әйтим бар, ятып калганчы атып кал, ятып, нәрсә атып калды да, шулай. Шул бәлки атабыз, без бит коркмыйбыз, хакимияттән дә, фәләндән дә. Яза булыр дип та коркмыйбыз, язабыз. Сөйлибез, язабыз, ләкин ялгыз күккә пычкырып кына башына урып торган. Бүтән файда булыр дип уйламыйм. Мин аңларга тырышам инде, сез уйламагыз, соглашатель дип алар белән. Тырышам аңларга, менә мин алар урында булсам нишләрим? Ну, менә аларга акыл Ходай Тәгалә бирсен, ничек менә татар гасырлар дәверендә сакланып калган җитәкчеләребез, алар шундый акыллы бер эш эшләп торганнар. Ну, гадиллек, гафу итегез, фикерем гадил. Ни кызганычка каршы аларда татарлык юк. Берсендә дә татарлык юк. Шуңа күрә мин җитәкчеләрдән татарлык көтмим. Ну, ярый. Яхшы өметең нинди, әйт, нинди өметең булса? Белмим, аңа бит геосәясәт дип әйтик. Зур дөнья күләм сәясәт берәр ничек үзгәрсә, башка якта басымнар булса, безнең куллыкка төшкән халыкларга да азатлык бирегез дигән башка илләрдә дә хәрәкәт булса, бәлки ниндидер өмет барлыкка килер, ләкин бүген өмет юк. Вахит әфәнде, менә инде мәсәлән бу җирдә мәсәлән бу туфракта яңгырлар юк, еллар буенча корылык, кояш пешерә, үсми бер нәрсә. Инде бүтән төбәктә яңгырлар бер бөртектән чыга да бер үсеп тарала дөньяга. Андый менә урчашмышы уместно сравнение менә татар теле безнең гырыф-гадәтләр шулай булачакмы? Финляндиядә, Америкада яңгырту возродится урчашмышы. Юк да? Юк. Әгәр дә төп масса телен югалтып бетерә икән, Финляндиядәге 1000 кеше безнең татар телен погода не делает, да? Юк, погода не делает. Ярый, рәхмәт. Без танышлар, так что белеп торсыннар.